Җаваплы хезмәтегездә яңа үрләр, зур уңышлар юлдаш булсын. Сау-сәламәт булып, кылган яхшылыкларыгыздан канәгатьлелек тоеп, озын гомерләр яшәргә насыйп итсен сезгә. Тәбрикләү өчен сүз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнехановка бирелә. Рәхим итегез. Юк, микрофон белән кирәк. Evet. Хәерле кичләр. Инде Аллага шөкер, 2020 ел тәмамланды. Һәм инде аның җимешләрен менә бүген без тоябыз. Белгәнчә, республикабызда нинди генә авырлыклар булса да, бөтен эшләр буенча алга таба карау, төзелеш алып бару һәм инде халыкка көндәлек бу социаль учреждениеләрне яңарту. Белгәнчә, инде 40-тан артык безнең программалар, шуның берсе инде менә административ зданиенең төзелеше. Бер авыл эчендә генә менә яңадан мәдәният йорты ремонтланды. Һәм инде юлларны рәтләү, урамнарда сулар һәм бүтәннәрне эшләү, арендный йортлар белән эшләү. Нинди генә отрасльне карамыйк, бу авыл хуҗалыгынмы, промышленностьмы, бөтенесендә дә яңалыкларыбыз һәм эшләребез бар. Инде менә 20 елның җимешен бу яңа елда ачылышы һәм инде минем әйтәсем килә, беренчедән бик зур рәхмәт җитәкчеләребезгә, республика буенча булган табышларны шундый авылларда ярдәм итеп һәм көндәлек тормышны яхшырту өстендә эшләнү. Вот. И иң олы байлык ул безнең халык, халык, Татарстанның халкы. Алар һәрвакытны тырыш и уңышлы. Менә инде нинди генә чорлар булмаса да, һәрвакытны яхшылыкка омтылып тормыш итү. Инде бик теге бүгенге көнгә без риза булмасак та, бер 30 елга артка чиксәк, суларны ташуларны һәм инде утын әзерләү. Менә мондый суыкларда тыймыйбыз да бит. Менә кем уйлый, 30 ничә градус? Менә хәзер. Хәзер 36. 36 градуста бина ачып тордык дип әйтсәң, берсе әйтә, от шашканнар була. Evet, инде менә шундый уңайлыклар дип әйтергә кирәк инде. Өй җылы. Кранны ачабыз, су ага. Evet. И эш урыннарыбызда да елдан-ел уңайлыклар тудырыла. Шуның өчен бергә матур итеп яшәргә язсын. Менә Аллага шөкер, әле алай гына да түгел, бүгенге көндә 7 арендный дом эшләнеп килә, алар бетү алдында гына тора. 80-гә 21 семьяга өй эшләнеп килә. Әле 2021 елда яңадан планда безнең 10 өй төзү арендага. Арендовый домнар инде яңадан безнең яшь семьялар, алты семья чиратта тора, Аллага шөкер. Безнең алдагы тормышлар бара дип уйлыйк. Бу шушы программалар бетмәсен инде. Шушы программаны булдырган безнең хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт, президентларыбызга, Рәис Нургалиевич, сезгә бик зур рәхмәт. Авыл халкы исеменнән шушындый зданиеләр төзеткәнең өчен, өйләр төзеткәнең өчен, менә бик яхшы Чулпычта фирма эшләп килә, Аллага шөкер. Әле ул расширениегә китте, яңадан зурайтыла, Алла бирсә. Анда кайта яшь специалистлар, яшьләр. Менә шуларга өйләр эшлибез. Кайтсын яшьләр шәһәрләрдән. Әзер квартиралар бар, Аллага шөкер. Бүгенге көндә дә эшләнеп килә бит. Бөтен мебельләренә хәтле, бөтен под ключ өйгә кереп кенә утырасы. Һәркемгә дә бер яшь өстәп, көткән Яңа ел килде. Тагын да мул, бәхетле итергә туган илне. Шыңар авылында мәдәният йорты капиталь ремонттан соң ачыла дигәч, кызым белән без дә килергә булдык әле. Әйдәгез, дусларым, бергә-бергә кереп карап чыгыйк әле. Әйдәгез, рәхим итегез. Хуш киләсез! Рәхим итегез! йорты капиталь ремонттан соң ничек матурланган, яктырган, эшләү өчен бөтен шартлар тудырылган. Халыкка шушы мәдәният йортына йөреп, матур итеп ял итәргә язсын. Ә инде җитәкчеләргә шундый шартлар тудырган өчен рәхмәт яусын дибез. Шыгар яклары элек-электән оста куллы шәлчеләре, итекчеләре белән дан тоткан. Хезмәт белән беррәттән ял да итә белгәннәр алар. Шулай, кызым, шулай. Бабакай, безнең бит әле капчыгыбызда махсус алып килгән бүләкләребез дә бар. Эй, Әйдәгез, кызым, биреп китик бабагызның әле. хәтере, Кыш бабай бит инде бүләксез йөрми. Кая әле, балаларым, бирегез әле бүләкләремне, тапшырып китик әле Яңа ел алдыннан. Менә монсы, дусларым, шушы бүләгем Саба районы хакимияте башлыгы Миннеханов Рәис улына. Кыш бабагыз бит инде ул күчтәнәч. Рәхим итеп алыгыз бабагызның күчтәнәчен. Как раз тышта 36 градус җылы анда. Без әле сыер савудан туктагач, асрыйбыз Алла бирсә казларны. Казга су юк бит безнең тирәдә. Каз карарга кеше юк алайса. Нәрсә юк? Су кирәк бит, су юк бит безнең тирәдә генә, елга юк. Югары очта Мишә елгасы кая китте? Мишәгә елгасын тал басты. Тал басты, тал басты анда. Төлкеләр бар. Төлкене алсын төлкеләр соң инде. Атып барабыз инде рәсен карый, жасы бездә. Менә безнең күршеләр инде 50 баш каз асрадылар. Үзебездә без аны менә теге постоянно нидә торабыз, связьда. Әле узган нидә дә, ян декабрьдә икене аткан иде. Атып торабыз. Яны ясадылар түгел яңа. Бар. Нидә рәсем бар. Анда каз йөрергә ярамый ди. Туктагыз әле, менә безнең күршеләр 50 баш каз асрадылар име? Аларның елгалары да юк, ниләре дә юк. Менә яннарында гына су кертергә генә канал казып куйдылар да, шунда казлар чумып чыгып тора. Шундый симез матур булып үстеләр. Бакчаларында йөриләр. Бакчаларында Алмаз да йөриләр. үстерә бит казны. Ул кайда үстерә икән соң? Алмазыбыз? Син каз тотма. Юк, мин быел дөресен генә әйткәндә алдагы елларны үстердек, шул 15-20 була ди, быел асрамадык. Внутри бар, минем капка төбеннән су ага, менә капка төбеннән су булса да казаны су буена төшерә алмадым. Внутри бәрә. Внутри. Әйе. Каз канаты каурый, каурый, хатка язарга ярый. Уйнамагач та кермәгәч, бу дөнья нигә ярый? Уйнамагач та кермәгәч, бу дөнья нигә ярый? Әйдәгез, кызлар, бер биеп тә алыйк инде. Әйдәгез, куегыз канатларыгызны, бер биеп алабыз. Әйдә, менә.